ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыкларын, нигъмәтләрен биреп торучы, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез, әгәр сез миңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз, дип әмер итүче, шөкер итсәгез, нигъмәтләремне сезгә арттырып бирермен, әгәр көферлек кылсагыз, зарлансагыз, ул вакытта минем газабым каты, дип кисәтүче Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә Чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы укыла торган җомгаларыбызны, шушы шәриф Рамазан аенда тоткан уразаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, биргән садакаларыбызны, уздырган ифтарларыбызны, барча изге гамәлләребезне кабуллардан кылып, Аллаһ Тәгалә үзенә якынайтса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Җәбраил галәйһиссәлам минем яныма килде, ди. Киңәшен бирергә килгән. Аллаһ Тәгалә яныннан җиденче кат күктән Җәбраил галәйһиссәлам пәйгамбәребез янына килеп, иң хәерле булган Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле пәйгамбәре янына килеп, үзенең васыятьләрен әйтә, ягъни киңәшләрен бирә. Килде дә әйтте, ди. Я Мухаммед! Эй Мухаммед дип әйтте, ди. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Гыйш ма ши'тә дип әйтте. Күпме теләсәң, шуның кадәр яшә. Фәиннәкә мәййитун. Дөреслектә син мәйет булачаксың барыбер, дип әйтте. Ягъни үләчәксең, дип әйтте. Күпме теләсәң, шуның кадәр яшә. Димәк, пәйгамбәрләр алар Аллаһ Тәгаләнең сөекле яраткан бәндәләре булганга күрә, Аллаһ Тәгалә аларга биргән ихтыяр, сайла. Яшисеңме яки үләсеңме инде? Пәйгамбәрләр янына килгән вакытта үлем фәрештәсе һәр вакытта сорый торган булган, каласыңмы, китәсеңме дип. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, шулай дип әйтте ди, килеп ди Җәбраил алейхиссалам, фә иннәкә мәййит. Аннары әйтте ди, әхбиб мән ши'тә, кемне теләсәң шуны ярат дип әйтте. Хатыныңны, балаларыңны, дусларыңны, әти-әниеңне, күршеләреңне, кемнәр бар? Мән ши'тә, кемне теләсәң шуны ярат. Ирекле. Фә иннәкә муфарикуху. Дөреслектә син аерылачаксың ул яр, ул яраткан кешеңнән дип әйтте. Барыбер аерылачаксың дип әйтте. Әнә күтәреп алып барабыз, әллә нинди хөрмәтле кешеләрне, бөтен яраткан кешеләрне аны озатып килә, ләкин борылып кайтып китәләр. Берсе дә аның янында мин синнән башка тора алмыйм, синең белән бергә үләм дип төшмиләр берсе дә. Фә иннәкә муфарикуху. Аерылачаксың. Бу дөньядан китәчәксең ди. Һәм аннары әйтә, Гыйш мә ши'тә, фә иннәкә мәйет, күпме теләсәң шуның хәтле яшә, үләчәксең, кемне теләсәң шуны ярат, аерылачаксың, аннары әйтә, игъмәл мә ши'тә, нәрсә теләсәң шуны эшлә, дип әйтте, ди. Гамәл кыл. Нинди гамәл кыласың килсә, шушы гамәлне кыл. Гамәл ике төрле була, берсе начар, берсе яхшы. Икесен дә эшләргә ихтыярлысың. Нинди гамәл кылсаң да, фә иннәкә мәҗзиюн бих. Ләкин җәзасын күрәчәксең. Иннә зәмбә лә юнса. Гөнаһ онытылмый ди. Вәд-дәйяну лә ямут. Сезнең эшләрегезне санап торучы һәм шушының өчен җавапка тартучы Аллаһ Тәгалә үлүче түгел, санап бара бөтенесен дә. Җәмәгать барыбер әгәр дә катырак басып яздың икән кәгазьгә, аны бетерсәң дә аның барыбер эзе кала. Ул инде чип-чиста кәгазь булып калмый барыбер. Аллаһ Тәгалә аны сөртсә дә, каплап кына куйса да, барыбер ул онытылмый, ул гөнаһ. Фә иннәкә мәҗзиюн бих. Нинди генә гамәл кылсаң да, шушы гөнаһыңа күрә, шушы яки изгелегеңә күрә җәзасы бирелер ди. Кәмә тәдину тудән. Нинди гамәл кыласың, шушылай сиңа җавап кайтарылыр. Аннары әйтә Җәбраил галәйһиссәлам. Фәгъләм. Белеп тор, ди. Әннә шарафәл муъмин кыямуху билләйл. Муъмин кешенең ди кадере бар, ди. Муъмин кешенең кадере аның ди төнлә намаз укуы, ди. Төнлә намаз укуы. Ул аның кадере ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә аның хөрмәтен, дәрәҗәсен арттыра шушы төнге намаз аркасында. Фәгъләм әннә шарафәл муъмин кыямуху бил-ләйли. Төнлә ди. Исебезгә төшерик, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Габдулла ибн Сәләм тапшырган хәдистә Мәдинә шәһәренә килгәч, Беренче әйтә халыкка вәгазь сөйли, Әфшуссәлам, сәлам таратыгыз. Сәлам, Аллаһ Тәгаләнең исемен сәлам таратыгыз. Әссәламу алейкум дип әйтегез күбрәк, ешрак. Атагыймут таган, ризык биреп ашатыгыз кешеләргә. Ризык ашатыгыз ди. Фәкыйрьләргә дә, мохтаҗларга да, мескеннәргә дә, кунакларга да, дусларыңа да ашатыгыз. Авыз ачтыру да шушында керә. Ашатыгыз ди ризык ди. Василул архам, туганнарыгыз белән йөрешегез, ди. Аннары соң нәрсә дип әйтә? Васаллу билләйли вәннәсу ниям. Кешеләр йокларга яткан вакытларында намаз укыгыз, ди. Кешеләр йокласыннар, син намаз укы, ди. Вәннәсу ниям. Нәрсә була шушы вакытта? Тәдхулул җәннәтә бисәлам. Җәннәткә керерсез, ди, рәхәтләнеп, ди, тынычланып. Төнге намаз. Төнге намаз ахырдан төнге намаз турында әйтте. Шуңа күрә Җәбраил алейһиссәлам пәйгамбәребезгә фәгъләм әннә шарафәл муъмин кыямуху билләйл. Муъминнең кадере ди Аллаһ Тәгаләнең каршында хөрмәте ничек арта төнлә намаз укуында. Укыма 20-30-ны, ике рәкәгать кенә укы. Озынрак иттереп әзрәк. Укы намаз, төнлә торып укы. Тәһәҗҗүд. Ва минәл ләйли фәтәһәҗҗәд бихи нафиләтән ләк. Нәфел иттереп ди, Пәйгамбәребезгә әйтә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, син инде җәннәткә керәсең барыбер дими. Укы ди, төнлә ди, намазга тор ди, намаз укы ди. Фәтәһәҗҗәд. Йокыңнан торып укы ди. Яраткан Аллаһ Тәгаләне искә алып, яраткан йокыңны, яраткан түшәгеңне калдырып, яраткан хатының яныннан торып китеп, укы яраткан, иң каты яраткан Аллаһ өчен намазларын укы. Фәтәһәҗҗәд. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ә без безгә нәрсә җәмәгать? Без аның өммәте, без мохтаҗбыз Аллаһ Тәгаләгә. Анарга караганда да ныграк мохтаҗбыз. Җәбраил алейһиссәлам әйтә ахыргы киңәшен. Ва гиззуху әле аның дәрәҗәсе дә бар ди, аның көчле булуы мөселманның көче кайда ди? Истигънауху анин-нас. Кешеләрдән, ди, бер нәрсә дә сорамавы, ди. Кешеләрдән чөнки сорасаң, кешеләр сине яратмый башлыйлар. Гел-гел сорап тора, э, сорап тора башлыйсың да, гел сорый дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә киресенчә гел сораганны ярата. Әгәр сораудан туктасаң, Аллаһ Тәгалә яратмый бу бәндәне. Дога кыла, дога кылган кешене Аллаһ Тәгалә ярата. Кулыңны күтәрәсең дә Аллаһуммә, Раббана, Рабби, сора, Аллаһ Тәгалә шушыны ярата. Ә кешедән сорасаң, ул сиңа ачуы килә башлый. Сораганны яратмыйлар кешеләр. Бер сорадың, яхшы, икенче сорадың, инде өченчесендә үзегез беләсез. Аллаһ Тәгалә сораудан туктаса, яратмый ул кешене. Ва ман лам ясәлиллаһа, әгәр берәү Аллаһдан сорамаса, ягдаб алейхи, ягдаб ачулана башлый ди. Аллаһ Тәгалә ул кеше кебек кенә ачуланмый. Ва гиззуху истигънауху анин-нас. Кешеләрдән сорамаска тырыш. Әлбәттә, сорамыйча яшәп булмый. Берәр нәрсә сорарга туры килә. Ләкин үзең булдыра алганны үзең эшлә, ди. Сорама. Тегене бир әле, моны эшлә әле. Сорама. Камчың төшеп китсә дә, үзең төшеп ал, ди. Атта барган вакытыңда камчың төшеп китте, Төшеп кит, төшеп алырга мәшәкатьлерәк бит инде. Янәшәдә бара торган кешедән сорама, үзең төш тә ал. Ягъни үзең булдыра ала торган эшне үзең эшләргә тырыш, кешегә ялынып эшләтмә, кешегә ялынма ди. Бу аның гыйззуху, бу аның дәрәҗәсе ди. Бу аның ди көчен күрсәтә ди. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Чөнки көч, куәт Аллаһ Тәгаләдә. Валиллаһил гыйззату ва ли расулихи ва лил муъминин. Көч ди Аллаһ Тәгаләдә, аның пәйгамбәрендә һәм муъмин мөселманнарда ди. Ахырдан гына. Көч Аллаһ Тәгаләдә. Җәмәгать, шушы хәдисне пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә шушы сүзләрне Җәбраил галәйһиссәлам килеп әйтә. Иң беренче әйткән пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, "Гыйш ма ши'та фа иннәкә мәййит." Син мәйет булачаксың ди. Җәмәгать, бу анарга гына әйтелгән сүз түгел, менә без монда утыра торган бөтен кешеләр дә мәйет булачакбыз. Менә без күз алдына китерергә тиешлебез хәзер үзебезне кәфенгә уралганбыз да һәм кабердә ятабыз. Бетте безнең, яратканнарыбыз да калды, малыбыз да калды, бер нәрсә дә юк. Түшәгебезне үзебез белән алып барабыз. Җылылыкны да, уют, яктылыкны да, бөтенесен үзебез белән алып китәбез, менә шушы гамәл-гыйбадәтләребез белән. Беркем дә безнең белән бармый. Ятбагул мәйитә сәләс. Өчәү иярәләр ди. Мәеткә ди, мәеткә алып барган вакытта. Аның ди, гаиләсе ди, малы ди, гамәле ди. Икесе кире кайта ди. Гаиләсе белән малы кире кайта, ягъни аның белән калмыйлар. Аның белән кала, кала гамәле генә ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушылай минбәргә чыгып, халыкка сөйләгән вакытында әйтә: "Инналлаһа Хайра габдән бәйнә дөнья вә бәйнә мә гиндәһу. Аллаһ Тәгалә ди бер бәндәсенә ди ихтыяр бирде ди, сайла дип әйтте ди. Дөньяны сайлыйсыңмы, әллә Аллаһ Тәгалә янындагы булган нигъмәтләрне сайлыйсыңмы дип әйткәч ди, фәхтара мә гиндаллаһ. Аллаһ янындагы әйберне сайлады ди ул бәндә ди. Вәгазь сөйли пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шушы вакытта Әбу Бәкер радияллаһу анһу елап җибәрә. Бу хәдисне Әбу Сәгыйд әл-Худри җиткерә. Әбу Сәгыйд әл-Худри әйтә, нәрсә булган инде бу картка, бу шәехка, ник елап утыра инде? Аллаһ илчесе бит инде бер бәндә турында сөйли. Аллаһ Тәгалә анарга ике вариант әйткән. Дөньяда каласыңмы яки Әллә Аллаһ Тәгалә янындагыны сайлыйсыңмы дип әйткән. Нәрсә өчен еларга инде, дип уйлап утырдым, ди. Ә ул, ди, безнең, ди, иң яхшы, акыллы, зирәк кеше булган, ди, Әбу Бәкер. Ул аңлаган, ди, кем турында сүз барганын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзе турында әйткән. Шуңа күрә Әбу Бәкер елаган. Димәк, бу монардан соң инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм озак яшәмәгән. Чөнки ул үзе әйтә, "Фәхтара ма индаллаһ". Ул ди Аллаһ янындагыны сайлады ди. Аиша радияллаһу анһа әйтә, Аллаһумма Аллаһумма гфирли вархамни ва альхикни бир-рафикил а'ла дип әйтте. Үләр алдыннан түшәктә яткан вакытында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм җәмәгать дога кыла, Раббым мине гафу ит ди. Аллаһ илчесе дога кыла, Раббым мине гафу кыл. Гафу кыл. Иң хәерле, дөньядагы иң хәерле кеше, иң хәерле пәйгамбәр Аллаһуммә гфирли ди. Вархамни ди, һәм миңа рәхимле бул ди. Күрәсез, нинди Аллаһдан курку, нинди зур тәкъвалык, нинди олы тәкъвалык. Вархамни ва альхикни бир-рафикил әгъла. Раббым, үзең белән иптәш була торган кешеләр белән мине кыл ди, югарыда ди. Пәйгамбәрләр белән ди. Сиддыйклар белән, синең сүзеңне раслаучылар белән ди. Шаһитлар белән һәм изгеләр белән ди, изге гамәл кылучылар белән мине кыл ди. Һәм җәмәгать бу дөньядан китә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Аллаһумма ар-рафикул әгъла ди, синең белән иптәш булу ди, синең белән иптәш булу ди, иң хәерлесе ди. Җәмәгать, менә бу Җәбраил алейһиссәламнең әйткән шушы васыятьләре бу безнең һәрберебезгә колагыбызда һәр көнне чыңлап торырга тиеш. Һәр көнне үзебезнең запасларыбызны тупларга. Иң хәерле запас фәтәзәввәду фә иннә хайра ззади тәкъва дип Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә. Запасларыгызны туплагыз ди. Җыйнаштырыгыз ди. Карагыз ди багажларыгызны ди. Һәм ул багажларның ди иң хәерлесе әт-тәкъва ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә. Шуңа күрә җәмәгать шушы Рамазан аеның соңгы көннәре, Кадер кичәсе булган шушы көннәр. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да аеруча үҗәтлек белән гыйбадәттә булырга, догада, догада булырга, Коръән укуда булырга, изге гамәлләрдә, садака бирүдә, ашатуда, эчертүдә, яхшы сүзләр сөйләүдә, изге гамәлләр кылуда, туганнар белән йөрешүдә, аралашуда, Әти-әниләребез исән булса, аларга карата аеруча хөрмәт күрсәтергә, араларны төзәтергә. Һәм менә шушы җәмәгать бу безнең мөселман кешеләренең бурычлары. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, изге гомерләр насыйп итсә иде. Изге гамәлләр кылып, шушы Җәбраил алейһиссәламнең киңәшләрен тотып, Ахыр сулышларыбызга хәтле Аллаһ Тәгаләгә һәм аның пәйгамбәре Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә тугрылыклы булып калып, ахыр сулышларыбызда иң изге сүзләрне, Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдүн Расулуллаһ дигән кәлимәи таййибәне әйтеп, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең янына тулы иман белән, тәкъвалык белән күчеп китеп, кыямәт көннәрендә барыбызга да Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуларны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Акулю каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху вә тубу иләйһи иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.